Халкыбыз агачлар, урманнар турында ни кадәр матур җырлар язган, мәкаль әйтемнәр, табышмаклар уйлап тапкан. Мәсәлән, агач җимеше кеше хезмәте белән матур. Бу әйтемне зур ихтирамга лаек шәхес Харис Гайнетдин улы Мусинга карата әйтсәк, бик дөрес булыр. Ул бар гомерен урман эшенә багышлый. Авыл хуҗалыгы фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясының әгъза корреспонденты, Россиянең атказанган урманчысы һәм Россиянең атказанган урман хуҗалыгы хезмәткәре Харис Мусин бүгенге көндә Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультетында студентларга белем бирә. Булачак һөнәрләренә карата шиксез мәхәббәт тәрбияли. Җирендә бик күп кенә һөнәрләр бар. Космоска да чалар, төзелештә дә эшләр, медицинада эшләр, авыл хуҗалыгында. Җир йөзендә бер генә профессия бар, бер генә һөнәр бар. Үзеннән соң җирне матурландырып, яшел иттереп калдыралар. Бу инде урманчылар. Менә мин шушы хезмәтем белән үзем горурланам. Мин үземнән беренче укытучым дип саныйм инде Габдулхаков Тимирхан Габдулхакович. Бу кеше гомер буе Кызылдызында директор булды. Менә мин анда баш урманчы булып эшләгән идем. Шуның дуасы бисмилласы белән мин һаман да эшлим, Аллага шөкер. Аннары соң инде шундый язмыш фәнгә кирип китәргә туры килде. Фәнгә кирү инде мин әйтмәсем, фән кешесе дип. Ну, мин аңа якын айдым, укганда ук. Техникумда укганда сәгать 5-тән соң безнең читальный зал менә шул эшлидер. Мин һәр вакытта шунда кирип, мин борынгы китапларны бик кызыксындыра. Миңа борынгы урманнарның язмышы, ничек эшләтеп урман хуҗалыгы оештырылган, менә шулар кызыксындырадыр. Ольга Андреевна Катауллина дигән библиотеканың мөдире бар иде. Ул ханым инде мин килүгә, ул шундый менә тактичны, шул кадәрле ягымны, мөгаләмәсен ишеттереп, шундый йомшак иде. Ул мин килүгә менә шу тарихи китапларны өстәлгә чыгарып куя. Мин карыйм да инде кайсы өстәлгә утырсам да тарихи китап урман турында. Мин утырам да бер 3-4 сәгать шөгыльләнәм, рәхмәт әйтеп кайтып китәм. Менә шулай итеп фәнгә дә якын алдым мин. Бу факультетта без менә әйтергә кирәк, бүген көндә бик отышлы эшләр эшлибез. Бердән бик матур агачларны сайлап алабыз. Аларның безнең табигать шартларына чыдамлыгын тикшерәбез. Өченчедән инде шәкертләребезне, студентларыбызны шушы хезмәткә өйрәтәбез. Мин бу факультетта инде менә даими рәвештә 2016 елдан бери эшлим. Булай эшләвем инде совместитель булып инде факультет ачылганнан бирле. Мен инде менә бик тыгыз рәвештә шушлай итеп бүген көндә шушы балаларга шушы эшләрне өйрәтәм. Факультет ишек алды үзе үк урманны хәтерләтә. Биредә нинди генә агач юк. Урман факультеты булса да, җиләк җимеш белән дә шөгыльләнәләр. Төрле сорттагы куакларны үстереп карыйлар. Харис Гайнетдинович аларның һәрберсе турында сәгатьләр буе сөйли ала. Без соңгы вакытны бик күп урлыкларга кайтарабыз Себердән, Тундрадан, элекке дусларым аркылы. Без аларны инде үзебездә чәчәбез, сыныйбыз, иң уңышлыларын инде производствоға тәкъдим итәбез. Аның өстенә тагын менә айва японский дибез инде, япон айвасы. Чәчәкләре бик матур. Әлеге факультетта белем алганнар чын урман зыялылары булып чыгалар ди Харис әфәнде. Алар инде интеллигентный, культуралы, менә шундый бер шәхес булып формалашырга тиеш монда. Без шуның өчен тырышабыз инде. Баланың күңеленә шундый менә бу затлы чәчәкләрне, матур агачларны күрсәтеп, аның күңеленә бит орлык сибә. Орлык сибә. Бу орлык мәрхәмәтлек, матурлыкны күрә белү орлыгы. Мин ышанам, ул балаларга мәңге менә шу безнең мәйданыбыз күңелләрендә кала. Әле күрсә белмәссең, менә профориентационный эш диләр. Аны бит менә син безгә кир дип кат иттереп әйтеп булмый. Ул менә йомшак итеп әйтелергә тиеш. Баланы, кешене җәлеп итә алырга кирәк. Менә без шушындый эшләрдә эшлибез. Безнең факультет ачык.
Без кабул итәбез техникумнан соң дагы без кабул итәбез 11 класс балаларны дагы аның сүздә юк инде аның иге белән кабул ителә. Шулай булса дагы безгә бик күп кеше килә. Конкурсыбыз бар. Әтиәниләр белән ничектер менә мөгаләмә тотарга тырышабыз. Мин инде күбесен ачуланам да балаларның кайвакта түбәнрәк билгеләр алсалар. Әти-әнигез авылда тырышып, шәһәрдә завод фабрикта тырышып, сезне укытырга, сезгә белем бирергә, сезнең менә яхшы булуыгызны теләп монда җибәргәннәр. Сез менә шулай җөрисез дип әдрәк кызартып, әдрәк ачуланып талгын алам. Ул да кирәктер инде күпмер дәрәҗәдә. Әти-әниләр дә инде безгә зур хөрмәт белән менә яратып, килеп, үзләре дә инде ярдәмнәрен итеп, шайтырып яшибез.